Ауду биллахи минешшейтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Muhtaram Müslüman kardeşler, bugün сөйләшеп китәсе сүзебез иншаллаһ булыр йөрәк турында. Йөрәк инде ул, muhtaram kardeşler, күкрәктә урнашкан бер насос. Шулай. Советлар чорында безгә шулай дип өйрәттеләр. Ул инде күкрәктә урнашкан бер насос, кан куа, бик көчле мускул, бик тә күп нәрсәгә җитә, чыдый, һәм башкасы. Клапаннары бар шулай бит. Инде 4 өлешкә бүленгән һәм башкасы. Ләкин йөрәк дигән сүз астында без әлбәттә бу күкрәктә булган мускулны гына түгел. Кайбер галимнәр әйтә, йөрәк дигән сүз ул җан ди. Ягъни гомумән җан турында сүз бара ди. Кемдер әйтә, кешенең шушы иманы, аның намусы, күңелендәге шушы йөрәк дип атала ди. Нәрсә генә булса да, менә шушы күңел, йөрәк, җан дигән төшенчәләр турында, рухи төшенчәләр турында бүген сөйләшеп китербез. Ни өчен? Чөнки әгәр дә синең шушы күңелең, йөрәгең чиста булмаса, аны калиб дибез шулай бит. Калибең чиста булмаса, кылган гамәлнең дә, сөйләгән сүзнең дә берсенең дә файдасы юк. Әгәр калибең чиста булмаса, һәм кешенең калибенә шушы йөрәгенә үтеп керә алмасаң, син аңа берничек тә бер нәрсә белән дә тәэсир итә алмыйсың. Әйтик, мәсәлән, muhtaram kardeşler, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям үзе исән чагында күпме кабиләләр, күпме халыклар аның янына килеп, делегация әфваҗан, шулай бит. Көтү килеп, ислам кабул иттеләр. Әмма аның вафатыннан соң көтү ислам диненнән чыга башладылар. Тышкы яктан караганда, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям бик бәхетле вакытта вафат булып китте. Бөтен мөселманнар, бөтен халыклар, гарәпләр ислам динен кабул итеп, ислам диненең күтәрелә чәчәк ата башлаган вакыты. Әмма ул вафат булганнан соң ислам дине бетә язды. Сәбәбе нәрсәдә? Бер караганда әйтмәлә, халык белән, кавым белән ислам кабул иткән кешеләр килеп баш иеп, ассаламу алейкум, ашһаду ан ла илаһа илляллаһ дип шулай бит әйтеп киткән кешеләр. Әмма йөрәкләренә иман кермәгән кешеләр. Чөнки йөрәктә булмаса, күңелдә булмаса, әзрәк кенә җилләр исү белән үзгәрә дә китә кеше, ава да китә. Җиңеллек җиле исеп китте икән, шулай бит. Бер якка ава, авырлык җиле исте икән, бер якка ава. Ягъни күңелендә аның нигезе юк. Күңелендә шулай бит ныклык юк. Менә шушы соңгы 20 ел эчендә генә дә бездә әллә нәрсәләр күрдек шулай бит үзебезнең халкыбыз арасында да. 90-нчы елларда бер төрле булган кеше 2000-нчы елда бер төрле булды. Хәзер икенче төрле булып китте, шулай бит инде. Чөнки йөрәктә менә бу нигез дигән нәрсә юк. Кайсы яктан җил исә, шул якка авышып тордык. Шул якка авышып бардык. Менә шуның өчен дә бик мөһим, muhtaram kardeşler, йөрәктә булу иман. Телдә түгел, сүздә түгел, гамәлебездә генә түгел, шулай бит. Йөрәктә булу бик мөһим. Әгәр йөрәктә булмаса, аның гамәлнең, сүзнең ярдәме, файдасы калмый. Синең яныңда булган бүген кешеләр иртәгә качып та бетәләр, йөрәкләрендә әгәр дә булмаса. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям вафатыннан соң ислам диненнән чыгып киткән кебек. Һәм иң кызыгы шунда, muhtaram kardeşler, кай вакытта тышкы яктан карап торган, иң әдәпсез, иң тәртипсез, син яратмаган кеше синең яныңда кала. Кай вакытта. Син кешегә тышкы ягына карап бәя биргәнсең икән, әмма теге кешенең күңелен күреп алмагансың, күреп өлгермәгәнсең. Бер караганда, шулай бит, ул сиңа ашамыйдыр, читтә йөридер, ул каядыр. Шулай бит, син аңа шикләнеп карыйдыр әле. Кем икән бу дип, нәрсә икән бу дип, миңа бер начарлык теләмим икән дип. Баксаң, аның күңеле, йөрәге иң нык булып чыккан икән. Менә шуның өчен, muhtaram kardeşler, йөрәкне тәрбияләү өстендә эшләргә кирәк, иң беренче чиратта. Әлбәттә үзебезнекен һәм әлбәттә якын тирәдә булган кешеләрнекен, йөрәкләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Пәйгамбәрләр бер вакытта да кешеләрнең тышкы ягына, кыяфәтенә карап мөрәҗәгать иткән кешеләр түгел. Менә хәзер сахабалар турында сөйләгәндә, безнең күз алдына килеп баса 33 богатыря судан чыккан, шулай бит. Бөтенесе, все красавцы, удалые теге, әкияттәге шикелле. Бөтенесе матур, бөтенесе сакаллы, бөтенесе килешле, шулай бит. Әмма тышкы яктан карасаң, алар арасында кәкресе дә булган, бекресе дә, кичкенәсе дә, ызын да, зәгыйфе дә, сукыры да, шулай бит.
ниндисе генә булмаган, тышкы яктан карасаң әгәр. Алар бөтенесе бер төрле түгел. Әмма аларның йөрәкләре бер төрле. Йөрәкләренә карасаң, бөтенесенең кристалл, бөтенесенең чип-чиста йөрәкләр. Бүген бәлки шулай бит безгән сорасалар да менә, сахабаларда нәрсәсе белән, нәрсәгез белән аерыласыз дисәләр, шулай бит. Әлбәттә, теге алар кебек бездә көчле кешеләр дә бардыр бәлки. Хәмзә радиллаһу анһу кебек кылыч белән теге суксалар, кешене урталай яратырган кешеләр бардыр бәлки безнең арабызда. Татарлар арасында, мөселманнар арасында ләйн көчле көрәшчеләр бар, шулай бит. Газель машиналарын күтәрәләр, АК машиналарын күтәрәләр, шулай бит инде. Әллә инде кешеләр бардыр. Әмма без тышкы яктан алардан аерылмыйбыздыр. Әмма менә йөрәкләребез, күңелләребез белән менә безнең төп аермабыз шунда. Шушы сахабаларыбыздан, галимнәребездән, табигиннарыбыздан. Менә шуның эчендә йөрәкләр белән мөхтәрәм кардәшләр, без аларга охшарга тырышабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай бит әйткән, иң әһәмиятле хадисләрнең берсе, Имам Навави җыентыгында ул беренче булып килә, иннамал аъмалу бинният. Бөтен гамәлләр дә шулай бит инде безнең ниятебезгә карап билгеләнә ди. Ният кая? Ниятнең урыны йөрәктә. Ниятнең урыны йөрәктә. Ул тышкы якка карап, димәк, йөрәгең чиста булып, ниятең чиста булса, синең гамәлләреңнең дә әһәмияте барлыкка килә. Без инде сезнең белән бик күп сөйләштек, шулай бит, шушы әле моннан 1-2 җомга элек кенә дөрес нияттә булу турында. Әмма дөрес нияттә булсын өчен чиста йөрәк кирәк. Йөрәгең чиста булмаса, син ул ниятне ничек кенә шомартсаң да, ул гел начар якка тарта башлый. Йөрәк чиста, йөрәккә ия булырга кирәк. Инде Аллаһы Тәгалә мөрәҗәгать иткәндә дә, мөхтәрәм кардәшләр, мөрәҗәгать итте кешеләрнең йөрәкләренә шулай бит. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна фи залика ла зикра лиман кана лаху калбун ау алqa самга ва хува шахид. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу ди сезнең өчен искә төшерү булды ди. Кемнәр өчен ди? Кемнең йөрәге бар ди. Кемнең йөрәге бар? Кемнең күңелендә, кемнең йөрәге бар? Бүгенге көндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әгәр дә булса безнең яныбызда, бөтен мөселманнар да, менә монда булган бөтен мөселманнар да ихласлыкларыбыз артып, динебезгә нык басып, хәтта адашып йөргән мөселманнар да намазга басырлар иде кебек. Ислам кабул итмәгән кешеләр ислам кабул итерләр иде кебек. Юк, алай түгел. Алай түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бүген исән булса да, кешеләрнең йөрәкләре үлгән икән, алар алдында кем генә торсын? Пәйгамбәр торамы алар алдында? Патша торамы алар алдында? Яшме, картмы, аларга әһәмиятле түгел. Ниндидер җинаятчеме ул? Аларга әһәмияте юк. Кешенең йөрәге ябык булса, йөрәге үлгән булса, йөрәге булмаса, дип әйтик шулай бит. Аңа ирештереп булмый. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның күзенә карап, йөзенә карап, ислам диненнән баш тарткан кешеләр дә булды. Юк, мин ислам динен кабул итмим дип. Аның янында торып шулай бит. Хәтта, әйе, без беләбез аның пәйгамбәр икәнен дигәнчеләр булды. Ләкин без ислам кабул итмибез диделәр. Без беләбез аның пәйгамбәр икәнен, аның хаклы икәнен шулай бит. Абу Суфьян да шулай диде, ислам динен кабул иткәнче шулай бит. Әйе, без аның пәйгамбәр икәнен беләбез ди. Без аның пәйгамбәр икәнен беләбез ди, шигебез юк ди. Абу Җәһл дә шулай диде, без аның пәйгамбәр икәнен беләбез ди. Яһүдләр дә шулай диде, без аның пәйгамбәр икәнен беләбез ди. Ләкин аның йөзенә карап шулай бит, аның алдында танымадылар аны. Шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә кешенең йөрәге ябык булса, йөрәге булмаса, шулай бит, аңа инде мөрәҗәгать итәргә авыр. Әмма мөрәҗәгать иткәндә иң беренче йөрәккә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Кешенең тышкы ягына түгел, сүзенә түгел, гамәленә түгел, инде йөрәгенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Менә бездә мөселманнарда да әзрәк гаип бар. Берәр дәгъват кыла башласак, мәчеткә килгән кешеләр белән сөйләшә башласак, шулай бит, иң беренче без аның тышкы ягын карап чыгабыз. Шулай бит. Яулыгы юк, итәге кыска, күкрәге ачык, мәчеткә як кием белән кергән. Казнить нельзя помиловать. Шулай бит, казнить нельзя помиловать. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтсә, күрсә шулай бит инде нәрсә дип әйтер иде, шулай бит, йөрәгенә мөрәҗәгать итәр иде ул кешенең, тышкы кыяфәтенә түгел. Әгәр шундый бер чибәр матур кыз кергән икән, мин бик сирәк күргәнем бар, кстати, чибәр матур кызларны куып чыгарганнарын мәчеттән.
Обычно әбиләрне куып чыгаралар. Бар теге ятсыз дип, нишләп яулыксыз кирдең дип. Чибәррәк берәр матур кыз керсә, шулай бит, әйдә керегез, йомышыгыз юкмы дип анда, дуга кылыйкмы сезгә дип. Шулай бит инде. Дәгъват кылып маташалар әле аннан соң, утыртып, әбигә дәгъват кылмыйлар. Теге кызга дәгъват кылалар әле, матур итеп сөйлиләр, теге, менә безнең намаз бар дип, әйдәгез утырыгыз, бераз сөйләшик әле дип, Әби булса, давай аяк киемебезне салмыйча ярамый да бар чыгып кит. Бетте. Әби сараканы да күп бирми, шулай бит инде, матурлыгы да юк аның. Әле үзе сорап кергәндер әле. Инде мөхтәрәм кардәшләр, кешенең йөрәгенә шулай бит мөрәҗәгать итү бездә дә кызганычка каршы әзрәк. Ә бит кеше йөрәге әрни. Хәзерге вакытта һәрбер кешенең йөрәге авыру. Әгәр кешенең йөрәгенә мөрәҗәгать итсәң, йөрәге белән сөйләшсәң, сөйләшеп була. Йөрәгенә шакысаң. Чөнки алар шушы дөньяда, шушы менә бу бузык дөньяда, шушы гынахлы дөньяда, мал артыннан чаба торган дөньяда аларның йөрәкләре әрни, шушы йөрәген тыңлаучы кешене эзлиләр алар. Бүгенге көндә дәгъват кылып йөрүчеләр бар бит. Әйтик, Америкага баралар, Европага баралар, дәгъват кылырга бик җиңел диләр. Чөнки кешеләрнең йөрәкләре малга туенган анда. Аларның хәзер йөрәкләрен тыңларга кирәк. Аларның теге тышкы яктан бөтен кеше тышкы ягына кызыга кешенең. Килә акчаңны карый, кешелегеңне карый, шулай бит. Ә йөрәкләрен тыңлаучы кеше юк. Менә хәзерге вакытта кеше ишелеп психологка йөри. Мөселманнар да йөриләр. Нәрсәгә? Тыңлаучы кеше юк аларның. Йөрәкләрен тыңлаучы кеше юк, психолог тыңлый. Акчага тыңлый. Акчага тыңлый, ул әлбәттә бушка түгел ул. Син тыңлаган булып утыра, ул сиңа бер рәхәт була. Психолог сиңа бит киңәш бирми, ул сине тыңлап кына утыра. Әгәр психологияны өйрәнгән булсагыз, анда иң беренче кагыйдә ничек? Кешегә сөйләшергә ирек бирегез, сөйләсен. Сөйли, син үзеңгә язып куясың шулай бит инде. Менә шушыны ул үзен үзе дәресләп утыра. Сөйләсен. Чөнки кешенең менә шушы йөрәген тыңлаучы кеше эзли ул үзенә. Әгәр дә бу очракта бер дини кеше аның йөрәген ишетүче булса, йөрәгенә мөрәҗәгать итүче булса, зур нәтиҗәләргә ирешергә булыр иде, мөхтәрәм кардәшләр. Инде Аллаһ Тәгалә икенче бер аятында әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһу нәззәлә ахсанал хадиси китабан муташабихан маthaniya тaqshaghiru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Аллаһ Тәгалә иң яхшы сүзле үзенең китап булып ирештерә сезгә, кабатлана торган китап булып. Кабатлана торган китап, ягъни Коръән аятләрен Аллаһ Тәгалә сезгә иңдерә. Нәрсә өчен? Кем Аллаһ Тәгаләдән курка, аларның тиреләре белән сизәләр шушы аятләрне. Тиреләре чимерди шулай бит, курылып килә. Әгәр дә бер хәл булса, бу дөньяда сиңа бик каты тетрәндерә торган, безнең тире белән сизәбез без аны. Шулай бит. Тиреләребез курыла, салкын йөгерә, яки иссе булып китә, кай вакытта әле монда башта да кайнар була. Ә менә Коръән укыганда, Аллаһ сүзен ишеткәндә шулай була микән? Кай вакытта Аллаһ сүзен әйтсәң кешегә турып килергә мөмкин. Берсендә бер кешегә шулай итеп сөйли башлагачтан, ты мне религию не продавай ди. Ул уйлый без менеджерлар ди. Бәлки шулайдыр да, шулай бит. Ул уйлый теге без менеджерлар, нәрсәдер сатырга килдек хәзер. Менә без сиңа тәкъдим итәбез. Шулай бит. Нәрсәгә? Синең акчаңны җаныңны алырга. Үзебезгә. Буйсындырырга дип әйтик. Шуңа күрә динне яратмыйлар. Динне яратмыйлар. Дин турында сөйли башласаң, аларга ул бер нәрсә дә керми. Әмма шушы Аллаһтан курыккан кешеләрнең тиреләре һәм йөрәкләре йомшый. Алар аны Аллаһ сүзе икәнен аңлыйлар. Йөрәккә керә ул сүз. Аллаһ сүзе икәнен аңлап алалар да, алар инде бу сүзгә, гади сүзгә караган кебек карамыйлар. Әйтик, берәр хадис ишетсәләр, әлеге галимнәр, шуны ук сискәнеп куйганнар. Аят ишетсәләр, Алладан курык дисәң, аңнарын җуйганнар. Бүгенге көндә ул хадисләр, ул аятлар
күпме генә әйтелми хәзер. Әмма сиңа каршы аят белән җавап бирәләр. Хадис белән җавап бирәләр. Бумеранг шикелле теге, теннис уйнаган шикелле. Син кешегә аңлатырга телисең, хадис әйтәсең. Ул сиңа икенче яктан суга икенче хадис белән. Менә шундый уен гына бара. Хәтта мөселманнар арасында да. Мөселманнар арасында да шундый уен гына бара. Ягъни аятны, хадисны ишетеп, хозурланып, шуның турында уйланып, Алла рәхмәтләре булсын дигән сиңа кеше юк. Бумеранг кебек сиңа аны кире җибәрәләр. Башка бер урынлымы, урынсызмы башка аятны әйтәләр дә шулай бит. Сиңа кире җибәрәләр. Менә нинди хәл нишләп алай? Менә шушы Аллаһ Тәгаләдән куркуның булмавы сәбәпле. Аллаһ Тәгаләдән курку булмау сәбәпле. Инде мөхтәрәм кардәшләр, икенче бер аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Әгәр бу аятны тауга иңдерсәң ди, тау ди калтырап торыр иде Аллаһ Тәгаләдән куркудан ди. Тау куркыр иде ди. Тау нинди ул дәһшәтле шулай бит. Тау нинди дәһшәтле. Без хәзер тауларны тигезли алабыз кебек. Бер караганда. Зур тауларны тигезлибез, ватабыз. Әмма тау булай гына бирешми. Мәккәдә дә Харам тирәсендәге тауларны тигезли башлагач нәрсә булды? Грунт кузгалды. Шуңа күрә әзрәк кенә төзелешен туктатып тордылар анда. Грунт кузгалды. Тау нәрсәгә бирелгән? Тау бирелгән грунтны тотып торыр өчен. Ул булай гына үсеп чыкмаган ул урында. Аллаһ Тәгалә кеше сертенеп җыгылсын дип ясамаган аны. Шулай бит. Азаплансын кеше дип, менә бу тау таш арасында яшәсен дип. Аның бар максаты, бу дөньяда максатсыз бер нәрсә юк. Шуңа күрә бу тауга иңдерсәң, Коръәнне ул да калтырап торыр иде. Аңласа әгәр дә. Һәм ул үз вакытында баш тартты моннан. Күкләр, җирләр, таулар баш тарттылар. Безгә кирәкми ди мондый вазифа ди. Мондый җаваплылык ди. Кеше үз өстенә алды, миңа бир ди. Миңа бир бу вазифаны ди. Миңа иңдер ди. Шушы вакаләтне, сиңа буйсынып яшәүне, синең исемең белән яшәүне һәм синең исемең белән җирдә идарә итүне диде. Кеше үз теләге белән алды. Әмма бөтен кеше дә шулай бит моны күтәрә алмады, кызганычка каршы. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә шулай бит: "Ва тилкәл әмсәлу надрибуха лин-наси лааллаһум ятафаккарун." Без кешеләргә бирәбез бу мисалларны, бәлки алар уйларлар ди. Бәлки йөрәкләренә бер нәрсә керер, башларына бер нәрсә керер. Бәлки уйларлар алар, бәлки бер нәрсә селкенер эчләрендә. Коръәни Кәрим, мөхтәрәм кардәшләр, аны төрле кеше укый. Бер кеше укыганда елый, бер кеше укыганда көлә, берсе тотып яга, берсе аны грамматик яктан өйрәнә. Вастаковетлар шулай бит. Бер үк Коръән, әмма төрле кешегә төрлечә тәэсир итә. Сәбәбе йөрәкнең халәте. Йөрәгең нинди хәлдә? Менә шуннан карарга була, мөхтәрәм кардәшләр. Әмма йөрәгебезне урынга утыртучы иң яхшы бер дава бар. Нәрсә? Үлем һәм ахирет. Үлем һәм ахирет. Мен сезгә сөйләгән идем шулай бит инде. Берсендә тагын бер тапкыр сөйлим. Бер хатын кызга дәгъват кылган вакытта ахирет турында сөйләгәндә менә шулай матур-матур яшәсәгез, әйбәт була, җәннәткә керәсез дип генә кылсагыз, тәмәкка керәсез дип шулай сөйләгәчтен, бу хатын кыз миңа әйтә: "Хәзрәт, бу сүз дөресме?" ди. Мин аңламадым башта, ничек инде? Теге син ялган сөйләмисеңме ди? Мин әйтәм: "Дөрес бу сүзләр, бит Коръәндә шулай язылган", әйтәм. Аллаһ Тәгалә безгә шулай сөйли, шулай вәгъдә итә. Синең сүзләрең дөрес булса ди, нишләп соң алайса диндә булган, хәтта хәзрәт булган мөселманнар үзләрен дөрес тотмыйлар ди. Яки синең сүзең ялган ди. Алар бит аны белә ди, син сөйләгән әйберне. Бу әйберне белсәң, үзеңне начар тотып булмый ди. Бу намазда булмаган хатын-кыз. Ул әйтә: "Бу сез миңа әйткән әлеге менә шушы мәгълүматны белгән кеше үзен начар тота алмый ди. Яки сезнең сүзегез ялган ди. Яки тегеләр моңа ышанмыйлар. Хәзер минем сезнең сүзегез ялган микән, юк микәнне беләсем килә ди."
Шуңа күрә сорадым ди. Сезнең әйткән сүзегез дөресме ул ди? Чөнки моны белә торып, бар бит кешеләр генә кылалар, белмиләр аның нәрсә икәнен. Берәү әйтә, тәмәке тартырга ташлый алмадым ничә еллар ди. Бер мәчеткә килдем дә, имам сөйләде миңа ди. Тәмәке харам, татсагыз тәмугка керәсез, сразу ташладым ди. Шундук ташладым ди тәмәкене тартуны. Ни сәбәпле? Белде. Барып җитте. Зыяны бар. Тәмуг газап икәнен шушы гынах өчен. Шундук ташладым ди. Әгәр дә син кешегә әйттең икән, аракы эчмәү аның өчен гынах була дип. Ялганлама гынах була дип, шулай бит. Хыянат итмә гынах була дип. Әмма кеше моны аңламый икән. Яки ул аңа ышанмый, яки бу әйбер ялган. Яки бу әйберне шулай бит алар кулланалар гына башка кешеләрне куркытыр өчен. Сүзләрен кешегә әйтеп, аларның ышанычларын яулар өчен генә ди. Мин гаҗәпләнеп калдым, бу хатын-кызга минем җавап бирергә сүзем юк. Ул миңа әйткәч, нишләп соң алайсаң мөселманнар үзләрен шулай тоталар, яки анда хәтта кайбер дин әһелләре үзләрен шулай тоталар дигәчтен, минем аңа җавап бирергә сүзем юк. Әлбәттә, мин аңа аңлаттым, әйтәм, шундый хәл. Дин әһеле була торып та, яки намазда була торып та, кешенең менә бу йөрәгенә, күңеленә кермәскә мөмкин. Ул ахиратны онытырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә искә төшерә шулай бит. Безгә нәрсә ди? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Куллу нафсин заиқатул маут. Һәрбер җан да үлемне сизәчәк ди. Ва иннама туваффауна уҗуракум яумал қиямати фаман зухзиха анин нари ва адхилал җанна фақад фаз. Сезнең гамәлләрегез кыямәт көнендә сезгә китереләчәк, шуңа карап, инде кеше тәмугтан ерагайса, ул җиңгүче булачак ди. Җиңгүче булачак кем? Кем тәмугтан ерагайтылып җәннәткә кергән. Менә шул кеше җиңгүче булачак. Бу дөнья турында нәрсә ди? Ва мал хаятуд дөнья илля матаъул гурур. Бу дөнья ул алдау гына. Ләззәт белән алдану гына бу дөнья. Рәхәтлеккә омтылу гына ди. Чын уңыш ул ахирәттә. Әгәр дә хәзергә күзлектән чыгып карасак, сахабалар уңышлы булганнармы? Кемдер 30 яшендә, кемдер 40 яшендә вафат булган. Шулай бит. Без сөйлибез. Менә дин белән яшәсәң, картайганчы әйбәт яшисең, сәламәт буласың. Димәк, алар бу яктан уңышка ирешмәгән. Дин белән яшәсәң байысың. Сахабалар хәйрчелектә үлүчеләр бар. Дин белән яшәсәң, Аллаһ Тәгалә сине ташламый. Ялгызлыкта үлгән сахабалар бар. Абу Зар радиллаһу анһу шулай бит. Күмергә кеше дә булмый. Урамга чыгарып куялар. Күмегез әле бу Абу Зар дип радиллаһу анһу. Алар бу яктан җиңүче түгел, җиңүче алар кайсы яктан? Җиңүче алар ахирәттә. Смеется, хорошо смеется тот, кто смеется последним, шулай. Кыямәттә Аллаһ Тәгалә безгә аны да вәгъдә итә. Аллаһ Тәгалә безгә вәгъдә итә, җәннәттә йомшак теге кәнәфиләргә ятып, сез кафирләрдән килеп ятырсыз ди. Аллаһ Тәгалә аны да безгә вәгъдә итә. Бу дөньяда алар сездән киләләр ди. Ва иза марру бихим ятагамазун. Алар кафирләр алдыннан китсәгез, алар карап, бер-берсенә сездән килеп, бер-берсенә күз кысалар, әнә карагыз кемнәр бара дип ди. Теге дөньяда сез шулай эшләрсез ди. Ягъни теге дөнья, ахирәт дөньясы соңгы дөнья икәнен Аллаһ Тәгалә безгә искә төшерә. Мөхтәрәм кардәшләр, шуңа күрә менә бу хисне бер вакытта да йөрәгебездән югалтмыйк. Нинди генә авырлык килеп туса да, нинди сайлау мөмкинчелеге каршына килеп бассак та, йөрәгебез чиста йөрәгебез белән карар кабул итеп, ахирәтне сатмаска кирәк. Дөнья үзгәреп торучан, бүген болай, иртәгә тегеләй. Әмма ахирәт һәм Аллаһ Тәгаләнең кануннары, аның әйткән сүзләре ул мәңгелек. Ул соңгы урыныбыз безнең. Иншаллаһ, русча сөйләп китик. Аъуду биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим с вами о здоровом сердце. Почему я говорю о здоровом сердце? Вот пару дней назад у меня давление подскочило. Какой-то своего рода приступ был. Сейчас вот прошел МРТ, УЗИ. На холестерин сдал анализ. Смотрит там, на каком уровне там губадья, да? Плов, где осел, да? Смотрит.
блуждают ли там эти холестеринчики, да? Сейчас смотрят. И сейчас мы решили поговорить о здоровом сердце, о здоровом питании. Берегите сердце, чтобы инсульта не было, инфаркта, да? Дорогие друзья, самый страшный инсульт и инфаркт – это нашей души. Когда больное сердце духовное, не физическое, а духовное больное сердце, тоже может произойти инсульт или инфаркт. А еще хуже, это сердце может почернеть, покрыться броней, черноты, и туда уже не пробиться никак. Иногда вот часто удивляемся, говорим, вот ты кому-то что-то объясняешь, а не можешь это доказать. То есть не можешь до него донести, он тебя не слышит просто. Ты удивляешься, как можно это не слышать? Как можно это не понимать? Даже на улице, да? Двое, вот кто-то тебя подрезал, потом ты его посигналил, он тебя остановил, и вы разговариваете. Ты говоришь, зачем ты сигналишь? Ты говоришь, ну ты же меня подрезал, ты создал аварийную ситуацию. Он тебе скажет, и что? И вот ты сейчас сидишь и думаешь, как ответить этому человеку? Все, твои аргументы закончились. Ты сказал истину, правду, этот человек сделал плохо, а он тебе говорит, и что? Что тебе дальше делать? Морду бить, да? Морду бить. Потом он тебя бьет. Потом ты как честный человек, конечно же, вы разъехались, он записал твои номера и пошел, все это снял и написал заявление. И ты виноватым остался. Вот сейчас такой мир. Сейчас такой мир. Ты ходишь, бьешься, доказываешь что-то, правоту свою, да, истину доказываешь, а потом оказывается, ты во всем виноват. Поэтому у нас снимают такие депрессивные фильмы в России. Вот такие, да, всякие там режиссеры. Увы, это не только у нас. Трудно объяснить человеку какую-нибудь простую истину. В этом плане, раньше мы говорим же, вот средневековье, дикари там туда-сюда, они были умнее. Они могли различать правду от лжи. Когда пророк ﷺ приходил, сказал, говорил какие-то пару слов, да? Например, там кто-то поклоняется идолам. И говорит, разве этот идол тебе чем-нибудь поможет? Взял, мечом его разрубил, ничего не случилось, этот бедуин говорит, да, действительно, я принимаю ислам, этот идол мне ничем не поможет. То есть он мог видеть вот эту простую истину, мог различить. Современный человек не может. До него трудно что-то донести. Правоту какую-то свою доказать очень сложно. Когда ты ему все-таки уже доказал свою правоту, он в конце концов что тебе говорит? Ты прав, но у нас так не делают. Да? Ты во всем прав, но так у нас не принято. Все, ты опять дурак. Ты опять дурак, идешь домой, берешь, открываешь бутылку, регулируешь этот вопрос. Да? Как еще иначе? Или депрессия, уходишь в себя и не вернулся. Поэтому, дорогие друзья, это проблема сердец современного мира. К сожалению, с каждым годом очерствление сердец оно будет больше и больше. Хуже и хуже. Каким способом? Все для этого делается. Сердце черствеет от достатка. И для этого все есть. Достаток, комфорт. Сердце черствеет от смеха. Сейчас везде смех. Комедианты, миллионеры сейчас. Шуты, которые раньше придурки ходили вокруг короля, да? Там в этих бубенцах. Они были придурками всю жизнь. Сейчас они миллионеры. Они сейчас миллионеры, они на коне. Что они говорят? Их слушают, все собираются, и за это им деньги платят. Такое время. Сейчас все делается, чтобы сердце зачерствело. Все для хайпа делается, да? Хайп знает, что такое хайп? Знаете? Не спрашивайте, я сам не знаю. Так услышал тут недавно. Все для хайпа делается. Чтобы на этом популярность свою получить, как говорится, да? Поэтому, дорогие друзья, к сожалению, сейчас достучаться до людей становится все сложнее и сложнее. Аллах Тааля в Коране говорит, Бисмилляхи рахмани рахим,
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. Смотрите, говорит, сколько городов и селений мы разрушили, которые были несправедливы, тиранами, залимами. Мы их разрушили до основания. Остались только пустые колодцы и разорванные, так скажем, да, пустые дворцы. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها. Неужели они же как ходили по земле, и у них были сердца, которыми они разумеют, у них были уши, которыми они слушают. فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Но у них не были слепы их глаза, были слепы их сердца. Их сердца были слепы, поэтому мы, говорит, их погубили, стерли с лица земли. Нас сейчас учат по истории, там, археологии, что погубило народы, которые до нас жили. Вулкан, да, метеориты какие-то погубили их. Их погубили там катаклизмы какие-то, да, потоп их погубил, возможно. Их погубил ветер какой-нибудь сильный. Инопланетяне погубили, может быть, есть такая, да, версия там. Была засуха, неурожай, и люди умерли. Много причин. Но главная причина, почему с ними это случилось, потому что их сердца уже очерствели. И от них уже все, пользы не было на этой земле. И Аллах Тааля их уничтожил. Стер с лица земли. Даже не осталось упоминания о них. Есть книги, находим какие-то там стеллы, а мы не можем их прочитать. А когда они жили-то? Они жили вот буквально недавно, можно сказать, да? Не можем прочитать, не можем понять. Можем только вот понять, если человек лежит мертвый, рядом расческа, значит у него были волосы. Только можем вот такую делать анализ, и все. И все. А больше не можем ничего понять. Дорогие друзья, причина, когда исчезают народы, это они перестают сердцем жить, слышать сердцем. Всех сердца умирают. Когда сердца умирают, умирают и народы, умирают и люди. Также, дорогие друзья, Аллах Та'аля в следующем аяте говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, «Ва нукаллибу афидатахум ва басарахум, кама лам ю'мину бихи. أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون». Мы перевернем, говорит, их сердца, Аллах Тааля говорит, их зрение, потому как они не уверовали в первый раз, и мы оставим их скитаться в беззаконии. Обратите внимание, сейчас по всему миру творится беззаконие. По всему миру, не только у нас. Не думайте. Там Япония, там Америка, без разницы. Сейчас во всем мире творится беззаконие. Принимаются какие-то меры, чтобы это предотвратить. Страдают там старики, дети, везде наркоманы, везде там алкашей много, проституции. Как это все победить? Кто-то пытается легализовать, там это, то, все, гомосексуализм, тому подобное. Люди просто ходят вот в этом беззаконии и не знают, как решить эту проблему. Проблема потому, что их сердца закрыты, и они не видят эту проблему вообще. Они не видят эту проблему. Вот как бороться со СПИДом? Деньги выделять побольше. Конкурсы красоты делать среди больных СПИДом. Да? Говорить об этом побольше. Но нигде же не говорится, что не надо делать зина. Нигде не говорится об этом. Что прелюбодеяние – причина СПИДа, причина вот этих болезней, потому что сердце не видит. Нельзя это запретить. Как это запретишь? Это мир, это наслаждение, поэтому они в этом наслаждаются, но не хотят последствий, а последствия получаются. Это может увидеть только тот, у кого сердце чистое, дорогие друзья. Поэтому не надо удивляться, когда человек тебя не слышит, не понимает. Вопрос, вся проблема в сердце на самом деле. Также Аллах Тааля говорит пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи ва саллям: Бисмиллахи рахмани рахим, «Васбир нафсака мага алладина ядгуна раббахум билгадати вал ашии,
يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Аллах Тааля говорит: будь с теми, кто днем и ночью призывает к Аллаху, то есть искренне. Будь с теми, кто верен Аллаху. И не смотри на тех, кто хочет вот эту мирское наслаждение и мирскую жизнь. И у кого закрыты сердца, им не подчиняйся. Закрытые сердца от Аллаха имеется в виду. Им не подчиняйся, потому что, говорит, они последовали за своим нафсом, и их дела тщетны. Вот весь ответ. Вот весь ответ. Иногда мусульмане души не чают в каком-нибудь бизнесмене. Ты смотри. Он говорит слова Аллаха. Он говорит зикр. Если нет, то дела его тщетны. Ты не ходи с ним. Ты не думай, что если будешь с ним ходить, и будешь успешный. Аллах Тааля говорит: не будь с ними. Не смотри на них. Да, они живут хорошо, у них квартиры, у них дома, там, у них это. Но не ходи, говорит, с ними. А будь с теми, кто призывает к Аллаху. Потому что их дела тщетны, то есть у них не будет результата. Это хороший совет для нас, дорогие друзья. Многие мусульмане сейчас, увы, чтобы хорошо жить, чтобы красиво жить, смотрят на сторону тех, кто платит деньги, кто дает деньги, да, кто дает работу. Но если там нет религии, ты можешь там увязнуть тоже. С тщетными делами. То есть не надо обольщаться этим миром, хорошей жизнью. Кто туда полез, они погрязли. Сейчас они не могут оттуда выбраться. Сейчас подходят и говорят: как бы мне хотелось оттуда уйти, но не могут они уйти сейчас. Понимаете? А будьте с теми, кто призывает к Аллаху днем и ночью, с богобоязненными. Богобоязненные сейчас, к сожалению, у нас одиноки в нашем мире сейчас. Богобоязненные люди у нас одинокие, их оставляют. Потому что с ними нет еды. С ними нет денег, то никто тебе не выкладывает. И то же самое, когда придет Даджаль, будут мусульмане, которые будут с Даджалем. И когда у них спросят: это же Даджаль, зачем вы с ними? Эти мусульмане скажут: мы знаем, но там нас кормят. Но там нас кормят. Это удел животных. Это удел животных возвращаться туда, где кормят. Хотя там бьют, это животные. Доют, это животные. Режут его ребенка, этого животного. Но животное возвращается туда, где кормят. Я бы на месте коровы, да, утром, когда уходишь на пастбище, я просто убежал бы. На месте коровы. Или на месте быка. А ты дура, корова. Возвращается, ворота закрыты, стоит около ворот и ждет, пока откроют. Ну ты же сейчас эту корову на цепь посадишь, да, молоко отберешь, еще будешь орать красивыми словами. Я знаю, у меня мама доярка. Вы не слышали, наверное, как доярки орут на коров? Это что-то. Это песня. Это песня, понимаете вы? Матерная. Обижают, да? Но возвращаются они туда, где их кормят. Вот такой удел тех, кто стремится только за земными богатствами и за едой. К сожалению, это удел животных. И в конце концов придет время, вас сдадут в мясокомбинат или зарежут. Или зарежут, даже не дадут своей смертью умереть. Какая редкая корова умирает своей смертью? Редкая корова. Это раньше в советское время, наверное, у плохого председателя только. Они умирали своей смертью. Поэтому, дорогие друзья, вот это совет Аллаха Субханаху ва Тааля. Чтобы сердце не отяжелело, побольше надо находиться на кладбище. Побольше вспоминать о смерти. Это приводит в порядок. Мысли успокаивает, ты понимаешь. И также, дорогие друзья, вообще можно делать экскурсию каждую неделю. Вот сейчас джума закончилась, если у тебя нет дел, поехал на кладбище. Это очень полезно. Потому что Пророк саллаллаху алейхи говорил: «Зуруль кубура фа иннаха тузаккируль ахира». Посещайте могилы, это напоминает вам об ахирате. Это только один совет. Никогда не стоит забывать о смерти и о своем вечном пристанище.
тогда сердце начинает успокаиваться и понимать, что когда-нибудь оно оторвется от этих земных благ, наслаждений, которые очистляет его сердце, и будет держаться подальше, чтобы не было привыканий и мучительно больно, когда будешь отрываться от этих наслаждений. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.